Садретдинова Гүзәл Менәвир кызы Илеш районы Ишкар урта мәктәбенең башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы. Эш стажым минем быел 30 ел тула. Шуның 20 елын башкорт теле һәм әдәбиятын укытуга арнаным. Быелгы конкурс миңа зур уңыш алып килде. Корылтайның иң зур бүләге алда Нур Сәс халкыңа медалына лайык булдым. Һәм мин был ышанычты киләсәктә лә аклармын һәм балаларга нур сәсеп, белем биреп эшләрмен дигән өметтә калам. Бик зур рәхмәт. Минем укучыларым һәр вакытта башкорт теле дәресенә теләп керәләр. Без улар белән кулдан килгәнсә бик күп эшләр башкарабыз. Матур-матур шигырьләр, матур-матур әсәрләр укыйбыз, язучылар иҗатын өйрәнәбез. Уларның әсәрләрен сәхнәләштерәбез һәм киләсәктә лә инде ошый юнәлештә эште дәвам итермен һәм Төньяк Көнбайыш районында башкорт телен үстерүгә кулдан килгәнсә бөтә көсемде халып эшләрмен дигән өметтә калам.